Татарстан Республикасы президенті қаршындағы татар тілін соқлау һәм өстіру мәселелері комиссиясы Шоян ТВ балалар каналы белән берлектә «Мин татар баласы» конкурсын игълан иткән иде. Аңа нәтиҗә ясар вакытта җитте. Балаларны иҗатка этәрү максатыннан оештырылган конкурс тантанасыннан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Әлеге күргәзмәдә «Мин татар баласы» конкурсында катнашып, дипломант исеменә лаек булучыларның иҗат эшләре. Аларда балаларның күңел халәте чагыла. Ул әле дөнья мәшәкате белән кирләнмәгән, саф, чиста хыялый. Нәкъ менә бала вакытта күңелгә уелып калган матурлык, игелек үсеп җиткәч, яхшылык, матур гамәлләр кылырга этәрә. Сокланып карадым, чөнки безнең республикада шундый талантлы балалар бар икән. Профессионал рәвешендә бу кайбер эшләрне карап профессионал рәвешендә эшләнгән. Минем өчен бу бик зур шатлык дип әйтәм, чөнки менә иҗат белән шөгыльләнгән кеше бала чактан ук ул гомер буе иҗатка омтылып яшәргә тиеш, омтылып яшәячәк тә. 7 яшьлек Раяз Әхмәдишев бүләкләү тантанасына таң белән 4-тә үк торып килгән. Мин Шоян ТВ конкурста катнаштым. Бу минем рәсемем. Раяз Буа шәһәреннән, кем белә, бәлки ул да якташы Бакый ага кебек мәшһүр булып китәр. Дөрес, Марат Әхмәтов Бакый урманчы берәү генә иде дип искәртте дипломантларны бүләкләү чыгышында. Кемнәрдер бәлки урманчылар яки Харис Якуповлар булып бетмәскә мөмкин. Әмма ләкин дөрес акыл тәрбиясе бирү өчен, гаилә ныклыгы өчен менә мондый чаралар алар бик кирәк. Конкурс 2 этапта үтте. Беренче этапта эшләрне Казан халык сәнгать һөнәрчелеге техникумы укытучылары бәяләде. Иң яхшы рәсем, иң яхшы кул эшләре яки агачтан, башка материаллардан эшләнгән әйберләр номинацияләре буенча икенче этапка 40 эш үтте. Алар арасында Саксык бәйтен укыганнан соң ясалган рәсем дә бар. Күкмара мәктәбе укучысы Нәфис сүз конкурсларында да еш катнаша. Дөньяда иң матур ил, ул минем туган илем. Дөньяда иң матур тел, ул минем туган телем. Исеменнән үк милләтенә горурлык хисе уята торган иҗади конкурс Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе карары белән гамәлгә куелды. Татар баласы буларак, күңелендә татар теленә мөнәсәбәте дә аның җылынырга, уянырга, үсәргә тиеш дип карыйбыз. Шуңа күрә инде телебезнең язмышы белән бәйле комиссияның җитәкчесе буларак, әлбәттә, миңа бу бәйгенең исемендә татар сүзе катнашсын дигән шундый теләк бар иде һәм менә бу Шоян ТВ каналы хезмәткәрләре, алар минемчә бик отышлы исем тапканнар безнең бу бәйгегә. Мин татар баласы конкурсының йомгаклау өлеше Адымнар күп телле мәктәбендә үткәрелүедә Татарстанның Баулы, Бөгелмә һәм башка бик күп районнарыннан килгән балалар өчен үзе бер вакыйга. Ә иң мөһиме, конкурсның әле беренчесе генә тамамланды. Тиздән икенчесе башлана дип ышандырды оештыручылар. Мөршидә Җихан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.